Эльмира, Рөстәм. Можно сначала мин әйтим әле? Күңел түрдә. Мин үзем менә әни кеше буларак әйтәм, безнең гаиләдә син бик важный кеше. Бик-бик, син үзең дә белмисең. Миңа калса, безнең гаилә өчен генә түгел, син күпләр өчен бик важный кешесеңдер. Минем. Зинһар, сау-сәламәт була күрегез, яме? Мин үлеп яратам, мин сезнең кызларыгызны да карап торам, үзегезне дә карап торам. Бәхетле була күрегез, озын гомерле була күрегез и безне куандырып менә шулай тату үрнәк иттереп, идеал булып яшәвегезне дәвам итегез, ягез. Без, миллионлаган кешеләр, без сезнең һәрбер адымыгызны карап торабыз. Дөресен әйткәндә, Илсә апа, мин менә Зөлфия апа Чакмашевадан әйтмешли, башта җырларыгызны бик аңлап бетерә алмыйм, ди. Теге, әле күптән генә яраттым, үзегезне хатын-кыз кебек итеп давно яраткан идем инде. Ә җырларыгызны недавно гына теге аңладым. Әнә бер историяне сөйләп китәм. Мин бит инде күптән генә түгел тау, тауда булган идем бит инде, Гималаида бит инде, 40 көн буена тау астында яттым. Һәм инде менә сезнең Шунда менә сезнең җырларыгызны тыңлап яттым. Кайчакта бит инде теге сагындыра, җылыйсы да килә бит инде. Мынау бикле ишекләр җырын куям да җылап алам. Догаларымны укыйм да, Эй, Ходаем, Аллакаем, әйтәм, шушы тауларда калмасам ярар, эй, гаиләмә исән-сау гына кайтып җитсәм ярар, дип җылыйм бит инде башта. Потом җылыйм, җылыйм да, и үз-үземә ачулана башлыйм. Икенчесен Торып бас дигән җырын куям да, бөтен теге көчемне кулыма җыеп, үз-үземә ачуланып алга барам. Менә шушы җырларыгыз өчен дә зур итеп рәхмәт. Без сезне реально нык итеп яратабыз, нык итеп. Рәхмәт шушындый мәгънәле җырларыгыз өчен.